Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Рамазан айларына җәмәгать 5 кенә көн калды. Димәк, без үзебезнең әзерлекләрне тагын да ныгытырга тиешбез. Бүген, иншалла, бик матур бер хәдис укыйбыз. Шушы хәдисне укыганнан соң, һичшиксез, бөтенебезнең Ураза тотарга теләклебез тагын да артачак. Бу хәдисне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһ Тәгаләнең сүзен безгә тапшыра. Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен тапшырып әйтә, Аллаһ Тәгалә әйткән: "Куллу амал ибни Адам ләһ" Адәм баласының бөтен эшләре үзе өчен. Ничек аңларга? Намаз укыйсың, мәчеткә киләсең, Аллаһ өченме? Юк. Үзең өчен. Акча садака бирәсең, факирләр өченме? Юк, үзең өчен. Хаҗга барасың, үзең өчен. Бөтенесе, бөтен адәм баланың бөтен эшләре үзенә кала. Үзенә савабы, үзенә яхшысы була. Иллә сыям, иллә мәгәр ураза. Ураза алай түгел, ураза синең өчен түгел, ди Аллаһ Тәгалә. Фә иннәһу ли, ул минем өчен, ди. Ягъни ураза тота торган кеше шушы уразаны тота Аллаһ өчен, Аллаһка бирә торган әйбер. Аллаһ Тәгалә моны көтә. Ва ана аҗзи бих, һәм мин аның савапларын үзем бирәчәкмен. Ягъни бу дөньяда да бирергә мөмкин. Без беләбез кайбер хәдисләрдән, намаз укысаң, болай була. Хаҗга барсаң, җәннәткә керәсең. Моны эшләсәң, гөнаһларың гафу була. Ләкин уразаның савабын Аллаһ Тәгалә әйтмәде. Аның савапларын, аның әҗерләрен үзем бирәчәкмен ахирәттә, ди Аллаһ Тәгалә. Һәм нинди зур булачак ул. Аллаһ Тәгалә барыбызга да насыйп итсен. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.